Барс Медиа компаниясы тәкъдим итә. Барс Медиа аудио һәм видео кассеталарны күпләп сату буенча Казандагы иң ире компания. Аудио һәм видео кассеталар, компакт һәм DVD дисклар, MP3 һәм MP4 форматлары. Теләсә кайсы мәгълүмат саклау җиһазы һәр вакыт сатуда. Көн саен яңа продукция, татар, рус, чит ил җырлары, караоке, кызыклы кинолар, компьютер уеннары һәм программалар. Үзеңә кирәген сайлап ал. Голубятник урамы 20А. Телефон 19 14 66. Бары тик лицензияле дисклар һәм бары тик Барс Медиа складында. Музыкаль композицияләр яздыру, заманча аранжировка, тавышны көйгә кушу, югары сыйфатлы мастеринг. Буларның барысында Барс Медиа тон студиясендә башкарырга була. Безнең телефон 197979. Рәхим итегез. Микрофон кабызга. Шишмә ага. Кышлар сайрый. Әгәр мин хәзер җырлап җибәрләсәм, кайлара кадәр ишетелер икән? Чишмә суларына йөреп моннан бик еракларга китәр дип уйлыйм мин аны. Синең тавышыңны моннан бик еракларда меңнәр, миллионнар ишетер дә, кара әле ничек матур җырлый бу кыз, исеме ничек микән дип сокланырлар. Минем җырларымны ишетеп кешеләр бер-берсенә гашыйк булыр, игелек кылыр, бөтен дөнья яктырыр, күңелләргә моң тулыр. Чөнки җыр хисләрне уята. Җыр кайгыны тарата. Җыр белән күтәрелә кәефләр, җыр белән яшәрә күңелләр. Yüreklerden çıkan yüreklerge gitsin, izge tilek her bir jırımda. Күңел жылалыгым шатлык бүлә гитсин, жыр белән яшәгән чорымда. Бәхет теләп сезгә җырлар бүлә гитәм, күтәренке булсын кәефләр. Безнең һәммәбездә артыр яшәү дәрте. Яшәрә күңелләр. Шәһәрдә, авылда җыр яраткан дуслар, рәхәт миңа алар янында. Куркытмый дусларым аюлар, иң дәртле җырлары
tilep sizge jırlar bulla giten Küterinki bulsun keyifler Bizning hamma bizde ortir yaşaw derdi Jir bilen yaşarak köngüller La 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 Бәхет теләп сезгә җырлар бүлә гитәр Күтәренке булсын кәефләр Безнең һәммәбездә артыр яшәү дәрте Җыр белән яшәрәк күңелләр Бәхет теләп сезгә җырлар бүлә гитәр Күтәренке булсын кәефләр Безнең һәммәбездә артыр яшәү дәрте Җыр белән яшәрәк күңелләр Хайырлы кич, мөхтәрәм дуслар, исәнмесез килгән кунаклар, җырның яратучы кадерле дуслар. Сезнең белән менә шушы сәхнәләрдә тәүге тапкыр очрашуыма шиксез шатман. Чынлап та җыр белән күңелләр яшәрә, кәефләр күтәрелә. Кемнәрдер җырлар ярдәмендә үзенең яшьлеген, туган ягын сагынадыр. Кемнәрдер инде беренче мәхәббәтен искә төшерә. Бүгенге концертыбызда сез үзегезгә Таныш җырлар белән, инде яратып өлгергән җырлар белән бер рәттән өр-яңаларын да ишетерсез. Хәзер башкарасы җырым. Татар халык җыры Сайрый былбыл. Иртә торып тәрәз ачсам Кыш ирәтә баласын Иртә торып тәрәз ачсам Кыш ирәтә баласын Кышта онытмый баласын Монда күрмә җанашым Кышта онытмый баласын Монда күрмә җанашым Ай гыр-гыр-гыр-гыр-гыр сайрый былбыл Ямеле җәй уртасында Ай гыр-гыр-гыр-гыр-гыр сайрый былбыл Ямеле җәй уртасында Биек тауга чыгып карыйм Авылыбыз чишмәсен Биек тауга чыгып карыйм Авылыбыз чишмәсен Ялгыз калган чакларымда исләремә төшәсен Ялгыз калган чакларымда исләремә төшәсен Ай гыр-гыр-гыр-гыр-гыр сайрый былбыл Ямеле җәй уртасында Ай гыр-гыр-гыр-гыр-гыр сайрый былбыл Ямеле җәй уртасында Акылы ситса күлмәгемне сандыкларга саламын Акылы ситса күлмәгемне сандыкларга саламын Кошлар очып киткән саен сәлам әйтеп каламын Кошлар очып киткән саен сәлам әйтеп каламын Ай гыр-гыр-гыр-гыр-гыр сайрый былбыл Ямеле җәй уртасында Ай гыр-гыр-гыр-гыр-гыр сайрый былбыл Ямеле җәй уртасында
Рәхмәт бик зур, кадерле тамашачылар. Инде алдағы җырымны сезгә таныш җырларның берсен тәкъдим итәсем килә. Финляндиядә яшәп иҗат итүче, автор башкаручы, иҗатташ дустым Җәмилә Низаметдин сүзләре һәм көе "Бүләк итәм оҗмахны" дип аталар. Кайда син, мәхәббәттән мин тилерем, гел сине генә эзлим. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Яндырдың, кидердең, утка әйләндердең бит, кояш булып җылат мине, сагындырдың бит инде. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Синдә былбыл тавышы, һаман йөрим сине эзләп, көтеп таңнар атканын. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Бүләк итәм мин сиңа. Бүләк итәм мин сиңа. Шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Менә кышлар, урманнар, күбәләкләр, йолдызлар, шушы оҗмах матурлыгын бүләк итәм мин сиңа. Рәхмәт бик зур. Инде кадерле тамашачылар, сезне үзебезнең музыкантларыбыз белән таныштырып китәсем килә. Синтезаторда Юра Федоров. Инде гитарада Нияз Валиев. Һәм менә безнең монда баянчыбыз Татарстанның халык артисты, яраткан музыкантыбыз Рөстәм абый Валиев баянда. Һәм инде алдагы җырымны менә Рөстәм абый Валиевның бер җырын сезгә тәкъдим итәсем килә. Сезгә таныш җырларның берсе Гөлсәрвәр сүзләренә "Без икәү бәхетлерәк" дип аталар.
кирәк. Синең өчен мин үләрмен димә, без бәхетле бергә чакларда. Зинһар өчен сүзләр бир үземә, мәхәббәтне бергә сакларга. Мине ялгызым калдырма, мин синсез ярты йөрәк. Янәшә кал тормышымда, бәхет өчен син кирәк. Мине ялгызым калдырма, мин синсез ярты йөрәк. Янәшә кал тормышымда, бәхет өчен син кирәк. Яннарымнан еракларга китмә, китмә җаным әллә кайларга. Китсәң дә син бик озакка китмә, ярты йөрәк бик тиз ярсыйла. Мине ялгызым калдырма, мин синсез ярты йөрәк. Янәшә кал тормышымда, бәхет өчен син кирәк. Мине ялгызым калдырма, мин синсез ярты йөрәк. Янәшә кал тормышымда, бәхет өчен син кирәк. Әгәр булмасаң янымда, мин синсез ярты йөрәк. Янсак мәхәббәт утында, без икәү бәхетлерәк. Янсак мәхәббәт утында, без икәү бәхетлерәк. Без икәү бәхетлерәк. Без дә икәү бик бәхетле булыр идек. Әйе бит. Син нәрсәдә күрәсең ул бәхетне, Айсылу? Бәхетме? Бәхет ул һәр вакыт яшь, шибәр булу, ваннада кайнар су, һәм әлбәттә һәр вакытта янәшәңдә күңелеңә якын кеше булдыр мөгаен. Нинди инде ул синең күңелеңә якын кеше? Эчми, тартмый торган, кычкырышмый торган, мине һәр вакытта ярата торган, сагышларымны тарата торган. Шигырь белән сөйлисең син, әйме? Нишләп әле мин синең кемнедер сагынып утырганыңны таратып утырырга тиешле? Соң шуңа да бит мин син димим, күңелемә якын кеше дим. Беләсеңме нәрсә? Бу залда утыручы хатын-кызлар мине аңларлардыр дип уйлыйм. Әлбәттә, ак ишәккә утырган принцны гомер буе көтәргә була. Әйме? Ират һәр вакыт кирәк. Бигрәк тә сәхнәдә синең өчен һәм сезнең өчен бәйрәм кунагы Алмаз Шәрифуллин. İşte kurem seni güne Esin
сүзім сау бол инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бол инде, күпме түздем, бүген әмәтемне эздем. Сау бол, сау бол, сау бол, тик бәхетле бул. Бергә булу язмагандыр, бәхет сиңа теләдем. Бүләк итәм сиңа гөлләр, узды өмет тулы көннәр. Кош иреккә йөрәгем, йөрәгем. Соңгы сүзем сау бул инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бул инде, күпме түздем, бүген әмәтемне эздем. Сау бул, сау бул, сау бул, тик бәхетле бул. Сау бул, сау бул, сау бул, һәм бәхетле бул. Үкенәсе булыр микән, нигә элек дәшмәдем? Синең белән һәр чак уен, сине күрү миңа кыен, тик күренмәс яшьләрем. Соңгы сүзем сау бул инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бул инде, күпме түздем, бүген әмәтемне эздем. Сау бул, сау бул, сау бул, тик бәхетле бул. Сау бул, сау бул, сау бул, һәм бәхетле бул.
Qunub qırlardan qaytmadı Etkeyim üzüde Otları izinden Taң bilen yeneşe otladı Etkeyim üzüde Otları izinden Taң bilen yeneşe otladı Etkeyim otların Tılıp qalmadı Küştiler bары tik jırlarga Etkeyim üzüde Ütkenler izinden Çıgadır hamanda qırlarga Etkeyim üzüde Ütkenler izinden Çıgadır hamanda qırlarga Жыр сузып атлаған, атларын қақмаған, қойғыртып жүрген ұл қырларын. Туған яқ көгінде, тұрғайлар бүгінде, іздіреткейім жырларын. Туған яқ бүгінде, тұрғайлар бүгінде, іздіреткейім жырларын. Etkeyim atlarım Tolup qalmadı Küştiler bары tik jırlarga Etkeyim üzüde Ütkenler izinden Çıgadır hamanda qırlarga Etkeyim üzüde Ütkenler izinden Çıgadır hamanda qırlarga Жер суыны яратқан, отларын уйнатқан, рәхмәтле мин сиңа әткәйем. Яшә дип саулыкта, һәр вакыт муллыкта, тик булсын йөрәктән әйткәнем. Яшә дип саулыкта, һәр вакыт муллыкта, тик булсын йөрәктән әйткәнем. Etkeyim atları beygeler tutmadı Dönüp qunub qırlardan qaytmadı Etkeyim üzüde otlar izinden Taң bilen yeneşe otladı Etkeyim üzüde otlar izinden Taң bilen yeneşe otladı Etkeyim üzüde otlar izinden Taң bilen yeneşe otladı Taң bilen yeneşe otladı Рәхмәт, кадерле тамашачылар. Үзенең иң якын кешеләренә җырлар багышлап җырлау, әлбәттә, һәрбер җырчының изге бурычыдыр, минемчә. Менә әле генә сез Ганс Сайфуллин иҗат иткән Әткәйем атлары дигән җырны тыңладыгыз. Һәм инде шушы теманы дәвам итеп, шушы залда утыручы кадерле әнкәйләребезгә бер җыр багышламыйча булдыра алмыйм. Фирза абый Мортазин иҗат иткән җыр «Әниемә теләгем» дип аталыр.
boştan suygan aziz kişim enekeyimsin Kukrek sütün birgen nazılap boştan suygan aziz kişim enekeyimsin İşlep yürek orsa bir şılıdan yansa Ağırlıklar kilse küngülge Eytken yokşı sözün nurlu güleş yüzün devamına Eniyim bugünde Eytken yokşı sözün nurlu güleş yüzün devamına Eniyim bugünde Solqın jiller ise ümitimni tilse Orıp talsam varır yuvimda Seni olsam iske göz oldıma Kilsen kış uyana yaşa hücrümda Seni olsam iske göz oldıma Kilsen kış uyana yaşa hücrümda Gazizenikey canım anladım nine barın Kıymetligin senin ömrünün Durmuşumның yemi yaşavımның demi Senden başka mümkün tügelim Durmuşumның yemi yaşavımның demi Senden başka mümkün tügelim Senden başka mümkün tügelim Gaziz kişim menekeyim mine Рәхмәтле, менә инде чыккан сәхнәгә. Кадерле тамашачылар, чыгышымны дәвам итеп, халык җырларын әлбәттә җырламый булмас. Рәхим итеп тыңлагыз. Татар халык җыры «Тимә».
Sonra bizning dus ishlarga borda motor bitdik. Tilla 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 nishik tilla. Seniki mendan boshqani senga. Tilla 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 ishkili. O'zim qo'ya olmasam da qo'tiklar ishqimni. Tilla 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 nimiyo. O'zing yerlandirmasan. Yotlar yalimmiyo. Buyanda Rustam Valiyev. Rahmat qadrli tomoshabinlar. Endi rahmat bek zo'r shashaklariga chalqishlaringiz uchun bek zo'r rahmat. Endi oldagi jirimning tarixi bilan kichkinagina ozgina сөйләп китәсем килә. Менә әлеге хәзер башкарачак җырның сын егетенең сүзләрен язган автор Гөлсәрвәр бу җырны Роберт Миңнуллинның Агыйдел кызы җырына җавап итеп язды. Инде менә Рөстәм абый Валиев бу җырга матур гына, шаян гына бер көй иҗат итте. Рәхим итеп тыңлагыз Гөлсәрвәр сүзләре. Рөстәм Валиев көе сын егете. Килгән икән безгә Агыйделне еңеләп йөзәрме Кылыч салып әйдә йөзигәләп Беләкләрең күккә түзәрме Күзәтмәсен мине читтән генә Сүнсулар бездә тар димә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Сүн егете кайчан чыктың юлга Саллар белән магып килдеңме Бер Агыйдел кызы гашыйк сиңа Әллә инде шуны белдеңме Күзәтмә син мине читтән генә Сүнсулар бездә тар димә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Кызлары сыный белә Сүн егете шуны беләме Безнең белән әйдә чыгып бәйгегә Агыйделне еңеләп йөзәле Күзәтмә син мине читтән генә Сүнсулар бездә тар димә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Күзәтмә син мине читтән генә Сүнсулар бездә тар димә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Күзәтмә син мине читтән генә Сүнсулар бездә тар димә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Сынатма син безнең Агыйделдә Сүн егете идә сер бирмә Сүн егете идә сер бирмә Сезнең һәм безнең яраткан җырчыбыз Ләйсән Гимаева.
Урамда май, яшеллек, гүзәллек, күңелдә мәхәббәт. Уникс концертлар залында Лейсән Гимаева концерты алга таба дәвам итә. Тиздән җиләкләр пешәр. Карале, син җиләк җыярга яратасыңмы? Җиләк җырга җинем сөйми. Ничек инде варенье? Вареньене шулай ук җинем сөйми. Минем өчен җиләкле аван да, варенье да ул Буа шикәр заводы бүгенге бәйрәмнең генераль спонсоры, алкышлар. Ул кадәр шикәрдән тешләрең нишләр? Тефләр ремонтта ята. Таланит стоматология клиникасында бүгенге бәйрәмнең рәсми спонсоры, алкышлар. Димәк, генераль спонсор зур һәм баллы Буа шикәр заводы булса, кечкенә официаль спонсорыбыз Таланит. Ләкин аның генераль директоры зур. Генераль директоры сезнең каршыгызда Алмаз Хакимуллин. Каршылыгыз. Эшләргә күзәләмен. Бу Ләйсәннең зур бәйрәме белән чын күңелдән аны тәбрик итәбез. Аңа алда зур иҗади уңышлар. Һәм монда чыккан инде бер җырсыз киреп китмим. Ләйсәнне котлап барлык әниләргә багышлап, Захид Шафиги сүзләренә Фәрит Әхмәтов ки рәхмәт сиңа, әнкәй. Зур куаныч, шатлык безнең илдә, җыелыштык олы бәйрәмгә. Кадерле һәм газиз әнкә безнең, ташып тора бәхет йөзендә. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Без бит синең биш бөртегең, әнкәй, юанычың, олы шатлыгың. Рәнҗетмәдек кебек сине, әнкәй, шатлык белән үтсен картлыгың. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Тормышымда күрдең авырлыклар, борчуларны белдең кичереп. Биш балаңның барлыгы ныклары хәзер сиңа бәхет китерә. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Янәшеңдә һәр чак балаларым, таянычым булды
әткәбез, барыбыз да сезгә әткәй, әнкәй, җыелышып рәхмәт әйтәбез. Алмаз Хакимуллин алкышларыгыз. Сәхне артында Алмаз кишләрен киеп озакланган арада без концертыбызны дәвам итик. Кабаттан сәхнәдә Ләйсән Гимаева. Кеше жанын яраларга бер сүз җитә. Шул ярадан араларга бер сүз җитә. Салыр өчен сагышларга бер сүз җитә. Юл бирергә ялгышларга бер сүз җитә. Салыр өчен сагышларга бер сүз җитә. Юл бирергә ялгышларга. Бер сүз җитә, эретергә туңган җанны бер сүз җитә. Кыздырырга кызмас канны бер сүз кирәк. Üzülмәскә өмет җебем бер сүз көтәм. Әйтер икән ана кемем. Бер сүз кирәк. Üzülмәскә өмет җебем бер сүз көтәм. Әйтер икән ана кемем. Кеше жанын яраларга бер сүз җитә. Шул ярадан араларга бер сүз җитә. Салыр өчен сагышларга бер сүз җитә. Юл бирергә ялгышларга бер сүз кирәк. Üzülмәскә өмет җебем бер сүз көтәм. Әйтер икән ана кемем. Әйтер икән ана кемем. Бер сүз җитә. Рәхмәт зур. Рәхмәт сезгә. Әле генә үземнең иң яратып җырланган җырларымнан берсе Гөлназ Сабирова сүзләренә Фирза Мортазин иҗат иткән бер сүз җитә дигән җырны тыңлап киттегез. Ә хәзер инде өр-яңа җырларымнан берсен сезгә бүләк итәсем килә. Сүзләре Ләйлә Дәүләтова иҗат итте. Әкие әлегә сер булып калсын. Яшим синең кочагыңда. Яшим синең кочагыңда. Сине күрәм мин, яратуым шундый көчле, таң җиленең исүдә, синең назлауларың төсле, икәүләшеп җылынабыз, кайнар сөю чагында, җил яңгырдан качып кына яшим синең кочагыңда.
Безгә карап елмайган кояш, синең кебек яши көлеп, һаваларның зәңгәрлегедә, күзкәйләреңнең төсе кебек, икәүләшеп җылынабыз, кайнар сөю чагында, җил яңгырдан качып кына яшим синең кочагыңда. Önümdə də, düşümdə də, indi xəzər uyumda da tik sin var. Sinə şaşıb siyər üçün, öbər nazar qışar üçün, jirdə min var. Миңа китсең генә кирәк булуым, яшәгән саянны аңлыйм. Бер сәгатьтә, бер минутта җаныкаем, синнән башка яши алмыйм. Күзләремне йомганда җаным, синең йөзең күз алдымда. Иртән торсам, кич ятсам да, синең тавыш колагымда. Икәүләшеп җылынабыз, кайнар сөю чагында, җил яңгырдан качып кына яшим синең кочагыңда. Önümdə də, düşümdə də, indi xəzər uyumda da tik sin var. Sinə şaşıb siyər üçün, öbər nazar qışar üçün, jirdə min var. Миңа тиксең генә кирәк булуым, яшәгән саянны аңлыйм. Бер сәгатьтә, бер минутта җаныкаем, синнән башка яши алмыйм. Яшим синең кочагыңда. Önümdə də, düşümdə də, indi xəzər uyumda da tik sin var. Sinə şaşıb siyər üçün, öbər nazar qışar üçün, jirdə min var. Миңа тиксең генә кирәк булуым, яшәгән саянны аңлыйм. Бер сәгатьтә, бер минутта җаныкаем, синнән башка яши алмыйм. Рәхмәт, бик зур. Инде чыгышымны дәвам итеп, шулай ук яшь авторларның Фаил Гайзов сүзләренә Илназар иҗат иткән җырны тәкъдим итәсем килә. Хыянәтең җанны яралый. Мәхәббәт томаны кисәк ул таралды, белгертеп хыянәт иткәнен. Ялгышуым түгел, үзем күрдем бүген, башка белән үтеп киткәнен. Ялгышуым түгел, үзем күрдем бүген, башка белән үтеп киткәнен. Мин сине яраттым, ничекләр онытыйм, хыянәтең җанны яралый. Бәхет бүләк иткән мәхәббәтне һич тә рәнҗетергә алай ярамый. Мин сине яраттым, ничекләр онытыйм, хыянәтең җанны яралый. Бәхет бүләк иткән мәхәббәтне һич тә рәнҗетергә алай ярамый. Кичә идең җаным, барысыннан якын, онытырга теләп үткәнне. Күзләремне йомам һәм күрәм яңадан, башка
белән үтеп киткәнен. Күзләремне йомам һәм күрәм яңадан башка белән үтеп киткәнен. Мин сине яраттым, ничекләр онытыйм, хыянәтең җанны яралый. Бәхет бүләк иткән мәхәббәтне һич тә рәнҗетергә алай ярамый. Мин сине яраттым, ничекләр онытыйм, хыянәтең җанны яралый. Бәхет бүләк иткән мәхәббәтне һич тә рәнҗетергә алай ярамый. Файдасыз бит сөеп, кичер инде диеп, иренемнән шашып үпкәнем. Ниләр генә әйтмә, юк мине гафу итмә, башка белән үтеп киткәнем. Ниләр генә әйтмә, юк мине гафу итмә, башка белән үтеп киткәнем. Мин сине яраттым, ничекләр онытыйм, хыянәтең җанны яралый. Бәхет бүләк иткән мәхәббәтне һич тә рәнҗетергә алай ярамый. Мин сине яраттым, ничекләр онытыйм, хыянәтең җанны яралый. Бәхет бүләк иткән мәхәббәтне һич тә рәнҗетергә алай ярамый. Бәхет бүләк иткән мәхәббәтне һич тә рәнҗетергә алай ярамый. Рәнҗетергә алай ярамый. Рәнҗетергә алай ярамый. Рәхмәт, кадерле дуслар. Менә минем иҗатымда Фирзәр Мортазинның җырлары аерым урынны алып тора дисәм, бер дә ялгыш булмас. Чөнки аның җырлары халык күңеленә үтеп керә торган, үзенчәлекле һәм шулай ук бик тиз истә кала торган матур җырлар. Һәм менә шуңа күрә дә мин аларны бик яратып башкарам. Һәм инде чыгышымны дәвам итеп, Фирзәр абыйның өр-яңа иҗат җимешләреннән берсен сезгә тәкъдим итәсем килә. Нәкыйб Галимов сүзләренә язылган җыр. Гафу ит, горурлык. Югалттым мәхәббәт сукмагын, ялгыштым шумарга үкенә. Син уйлап үтәдер һәр тәүлек, чакыр син үтенәм. Чакырсаң күкләргә очырман, бар канат ярман миңнәрдә. Гафу ит, горурлык түз алмый, яратам дияргә. Чакырсаң күкләргә очырман, бар канат ярман миңнәрдә. Гафу ит, горурлык түз алмый, яратам дияргә. Онытып акылым өндәшә, йөрәгем тартыша тыңламый. Яралы кош сыман талпына, барды юл ярыңа сыңламай. Чакырсаң күкләргә очырман, бар канат ярман миңнәрдә. Гафу ит, горурлык түз алмый,
sensiz yazmışqa nega sığmayırdın Гафу ит, ғұрырлық түз алмай Ярымны сағындым, сағындым Шақырсаң көклерге ұшарман Бар қанат ярман еңлерде Гафу ит, ғұрырлық түз алмай Яратам, яратам диерге Шақырсаң көклерге ұшарман Бар қанат ярман Yarattam diyerge Гафу ит, ғұрлық түз алмай Яратам дiyerge Яратам diyerge Рәхмәт, бик зур. Әсир итте йөрәгемне синең серле күзләрең Жылы караш булып килә әйтелмәгән сүзләрең Жылы караш булып килә әйтелмәгән сүзләрең Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Шатлыкларга өрелде жылы караш изләре Шушы гүзәл мизгелләрне гел сагынып эзләрмен Шушы гүзәл мизгелләрне гел сагынып эзләрмен Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Әйтмәсәң дә серләреңне карашыңны яшермә Шундый серле мизгелләрне ике йөрәк кичерә Шундый серле мизгелләрне ике йөрәк кичерә Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Яшерсәң дә серләреңне әйтмәсәң дә беләмен Миңа әйтер сүзләреңне сизә минем йөрәгем Дорога из города Биотеатра. Бейсен Гимаева. Рәхмәт, бик зур. Хәзер
Yaxşı, min сиңа bir söz, әдірісірәге екі сөз әйтірмін. Башыңа нинди фикерләр килер икән? Мәхәббәтнең атрибутлары. Кемнең бутлары? Бутлары түгел. Концерт мәхәббәт турында. Мен ишен бу концерт синең кочагында дип атала икән. Белмим шул, бәлки аны җыр исем белән атаганнардыр. Һәр хәлдә әлеге исемгә зур мәгънә салынгандыр дип уйлыйм. Менә син үзеңнең концертыңны кайсы чиракта синең кочагыңда дип атар идең? Нәкъ менә шушы залда, шушы ук тамашачылар әйткән һәр сүземә кул чабып торса, концертында салават җырласа, ә Миңнеханов бер букет чәчәк белән китсә. Чәчәкләре булмас, Айсылу, ләкин салават булыр. Миңнеханов шулай ук булыр. Икесе бер флаконда. Димәк, салават Миңнеханов каршы алыгыз. Bulutlar, көңілдә тирән уйлар, күзләр җиткән шауларында уйналыр ямьле туйлар. Һавада изә булутлар, күңелдә яз җылысы, гашыйкларны көтә туйлар, көтә тормыш сынаулар. Апам җаным яратам, мин синсез яши алмам. Баралмадек бар булыйк, мәңгелеккә яр булыйк. Мин синсез саргаермен, сары яфрак шикелле. Мин синсез моңаермын, ялгыз агыш шикелле. Yıgıra sular, su belen yıgıra yıllar, ömürler şulay uzar. Abam canım yaratam, min sensiz yaşayamam. Baramadır bar bulayım, мәңгелеккә яр bulayım. Min sensiz sargaermen, sorry yaprak şekille. Min sensiz moңaермын, ялгыз агыш шикелле. Baralmaday bar bulayk, мәңгелеккә яр bulayk. Яратам, мин синсез яши алмам. Баралмадай бар bulayk, мәңгелеккә яр bulayk. Мин синсез саргаермын, сары яфрак шикелле. Yalgız akış akış akış
болашақ суқмағын қойларда болсақ та ұнытмайық досқайым ұнытмайық болашақ суқмағын ұнытмайық болашақ суқмағын Рәхмәт бик зур. Әле генә сез менә Гөлсәрвәр сүзләренә Ләйсән Биктимерова иҗат иткән «Балачак сукмагы» дигән җырымны тыңладыгыз. Минем иҗатымда Гөлсәрвәр сүзләренә язылган җырлар байтак. Менә инде шуларның тагын берсен сезгә тәкъдим итәсем килә. Гөлсәрвәр сүзләре Зөфәр Хәйретдинов көе «Җырлы урамнар». Тар урамда тузан тузар юллар булмай, булмай анда кайчак сукмакта. Тар күңелдә олы хисләр, тар күңелдә җылы хисләр, мәхәббәттә булмый кайчакта. Тар урамнан җырлап узыйк әле, анда югалмаслык ыз калсын. Киң күңелле була белик әле, янда ышанырлык дус булсын.
сені сағынып кел. Йөрек үпкәләгән булам, сине ялындырган булам. Очрашмыйча түзә алсам, кабат сагындырган булам. Мин бит сиңа үпкәләдем, син чәчәкләр җибәр миңа. Гафу ит җанашым диген, үпкәләвем бетәр сиңа. Йөрек үпкәләгән булам, сине ялындырган булам. Очрашмыйча түзә алсам, кабат сагындырган булам. Йөрек үпкәләгән булам, сине ялындырган булам. Очрашмыйча түзә алсам, кабат сагындырган булам. Мин бит сиңа үпкәләдем, син оттыра борчыл инде. Синнән башка яши алмыйм, яратуым чәкчән диген. Йөрек үпкәләгән булам, сине ялындырган булам. Очрашмыйча түзә алсам, кабат сагындырган булам. Синнән башка яши алмыйм, яратуым чәкчән диген. Йөрек үпкәләгән булам, сине ялындырган булам. Очрашмыйча түзә алсам, кабат сагындырган булам. Йөрек үпкәләгән булам, сине ялындырган булам. Очрашмыйча түзә алсам, кабат сагындырган булам. Кабат сагындырган булам. Рәхмәт. Лилия Мулагалиева. Иҗат артистларыбызның берсе. Рәхмәт безнең. Утырма син чаналарга, атланма син атларга. Китмә, китмә, минсез китмә, күз күрмәгән якларга. Тырыш син мине якларга, тырыш мине сакларга. Бирмә мине, бирмә мине, бирмә мине ятларга. Тырыш син мине якларга, тырыш мине сакларга. Бирмә мине, бирмә мине, бирмә мине ятларга. Тиешбез бер-беребезнең ышанычын акларга. Тиешбез гомер юлларын бергә-бергә атларга. Тырыш син мине якларга, тырыш мине сакларга. Бирмә мине, бирмә мине, бирмә мине ятларга. Тырыш син мине якларга, тырыш мине сакларга.
Жанға ауыр вақытларда, көңіл толған шақларда, сен керек меңа, сен керек мәхәббәтне яқларға, тырыш сен мені яқларға, тырыш мені сақларға, бермә мені, бермә мені, бермә мені ятларға, тырыш сен мені яқларға, тырыш мені сақларға, бермә мені, бермә мені, бермә мені ятларға, бермә мені, бермә мені, бермә мені ятларға, бермә мені ятларға. Рәхмәт бик зур кадерле тамашачылар. Һәм инде шушы концертыбызны оештыруда зур ярдәмнәрен күрсәткәннәре өчен спонсорларыбыз Буа шикәр заводы директоры Нәбиуллин Фирдәүс Рафаэльевичка һәм шулай ук Таланит стоматология клиникасы директоры Алмаз Илгизаровичка зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Һәм инде шулай ук аерым рәхмәт сүзләре Хакимуллин Илнур Илгизаровичка һәм шулай ук Барс медиа продюсерлык үзәгенә һәм достыбыз Татар радиосына һәм инде әлбәттә кадерле җырның сөюче дусларыбыз сезгә әйтәсебез килә. Киләчәктә дә шулай җырмыңнан аерылмасак, дус туганнар булып яшәсәк, күкләребез һәрвакыт якты булыр, дөньяларыбыз тыныч булыр һәм инде йөрәкләребез, күңелләребез дә һәрвакыт шулай яшь булып калыр иде. Моңлы шишмә уяна кич, гүлі бақшасын йөгереп шыған, кем моңлана күренмей хиш. Яшьлеген шишмәләре еракта халкым моңнарында, ауылда гармун телләрендә калыр югалмас шишмәләр. Яшьлеген шишмәләре еракта халкым моңнарында, ауылда гармун телләрендә калыр югалмас шишмәләр. Син бул тахир, булам зөһрә, икәүләшеп эшәрбез моң шишмәләрен көндезен кич. Яшьлеген шишмәләре еракта халкым моңнарында, ауылда гармун телләрендә калыр югалмас шишмәләр. Яшьлеген шишмәләре еракта халкым моңнарында, ауылда гармун телләрендә калыр югалмас шишмәләр.
Су юллары искә төшә. Хәзер инде безнең уллар гашыйк булып моңлана кил. Яшьлеген чишмәләре еракта халкым моңнарында, алда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлеген чишмәләре еракта халкым моңнарында, алда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Калыр ул югалмас чишмәләр. Калыр ул югалмас чишмәләр. Шушы янлы май кешендә сезне кабаттан сәламлыйлар. Лейсан Гимаева һәм аның иҗатташ дуслары. Синтезаторда Юрий Федоров. Гитара Нияз Валиев. Баянда Татарстанның халык артисты Рөстәм Вәлиев. Дорога из города Бию театра. Җырчы Салават Миңнеханов. Айфара төркеменең солисты Алмаз Шарифуллин. Һәм бүгенге концертның төп сәбәпчесе, гүзәлләрнең гүзәле Лейсан Гимаева. Концерт алып барулар. Әмир Исламов. Һәм Айсылу Лирон. Әбез сезгә кабаттан бәрәкәтле озын гомерләр. Зур шатлыклар батылларга, тигезлек, ялгызларга, сабырлык, мәхәббәт һәм байлык телибез. Яшьлек чишмәләре бер кайчан да саекмасын.